Достарым, бүгінгі геройларыбыз эстрада яңагына танылып килүче яшь бар. Ләйсән һәм Илнар Ялаловлар гаиләсе. Гаилә буларак алар инде күптәннән бергә. Илнарның әти-әнисе Актаныштан, әнисе данлыклы Агыйдел җыр һәм бию ансамбле җитәкчесе, әтисе кадет мәктәбе директоры. Илнар үзе бүгенге көндә Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында эшли. Үзе бик талантлы, өметле җырчы булырга ышана. Сиңа кайтсам сагышларым бетә, күңел чагырта шатлыгым, сагындырган газиз туган җирем, шишмәләрнең сихри сафлыгы, туган җирләр җанга изге җирләр, мәңге балкып яши күңелдә, айырмасын иде бу язмышлар, туган җирдән безне гомергә, туган җирләр җанга изге җирләр, мәңге балкып яши күңелдә, айырмасын иде бу язмышлар, туган җирдән безне гомергә. Илнар, менә шулай авылдан килеп, Актаныштан килеп, Казан үзәгендә дәрәҗәле опера һәм балет театрында эшләрмен дип хыялланганың бар идеме? Юк. Бер дә уйламадым. Ни өчен менә әлеге юлга кирип киттең? Мен калса ул үзеннән үзе шулай. Тормыш шундый юнәлешкә кертеп җибәрде. Әлеге эшнең нинди авырлыклары бар? Хәзерге вакытта инде авыр түгел. Өйрәндең? Өйрәндем. Хәзер инде күп еллар эшлим бит инде. Башта бик авыр иде, әлбәттә. Шушы эшеңдә иң авыр сиңа нәрсә? Чит телләрдә җырлаумы? Беренчедән чит телләр, икенчедән анда бит партитуралар, менә шундый калын партитуралар. Менә әйтергә генә җиңел, күрсәтергә генә җиңел. Ачу белән башлар әйләнә башлый, анда ноталар язылган. Аларны бит хәзер снетларга кирәк, җырларга кирәк. Шуңа башта бик авыр иде. Хәзер инде эш. Хәзер инде эшәй. Һәм ләззәтләнеп эшлисең дисәң дә була. Әйе, хәзер рәхәтләнеп, ләззәтләнеп эшләмәй. Аның каравы сез чит илләргә рәхәтләнеп чыга аласыз. Ел саен берәр айлык гастрольләр. Бик күп гастрольләр, елга 2 тапкыр чыгабыз. Менә мәсәлән, яз көне, яз айларында без бардык Голландиягә. Голландиягә. Монда салкын булганда, анда бик җылы. Шуңа күрә ул ягы да бик рәхәт. Без анда бер ай чамасы булабыз. Гаилә монда үзләренә кала инде. Үземнең тормыш иптәшемә бар нәрсәдә йөкләнә. Без чит илгә менә шулай елга 2 тапкыр гастрольләргә чыгабыз, бер айга. Менә хәзер озакламый шулай чит илгә чыгып китәбез. Кармен операсы белән. Искиткеч. Чит илләргә чыккач, нәрсәләр уйлап кайтасың? Чит илдә гомумән кызыгу. Мәсәлән, анда бер нәрсә дөрес түгел бер, мәсәлән, алдың син шүп алдыңда, мәсәлән, шүпне ташладың. Менә ул нәрсәне бик яратмыйлар анда. Димәк, җиргә ташламаска. Җиргә ташламаска. Һәрбер әйбернең үз бар. Урыны бар. Мәсәлән, бер нәрсә аңлашылмышлыклар килеп чыкса анда, мәсәлән, андый вакытта инде бер 5 минуттан сотрудниклар килеп баса бит. Менә анда шундый тәртип. Анда мәсәлән, юлда барасың, юлда итәгатьле анда менә, халык итәгатьле. Юлны үткәреп җибәрәләр. Бездә бит напаралым, киттеләр. Әле артыңнан кычкырып та калырга можлар. Безнең илдә бит инде барбер халык борчылган, ашыккан кыяфәттә йөри. Менә кыяфәткә килгәндә, безнең халык моторрак. Йөз кыяфәт буенча моторрак. Эшке кыяфәтне белмим, йөз кыяфәт буенча моторрак. Бер айга гаиләңнән китеп тору, син рәхәтләнеп чит илгә китәм әле дип шатланып көтәсеңме? Юк, башта бик кыен булды инде, әлбәттә. Беренче барганда бик сагындырды, бик сагындым. Менә качып китәсләр килде. Ирегезнең эше сезгә ошыймы? Ошый, мин ияләндем инде хәзер. Әйе. Башта авыр идеме соң? Баштарак авыр, әйе. Беренче елларны авыр иде. Иртән дә, кич тә сөйләшеп тордык. Интернет заманасы бит инде. Аралашу үзелмәде, гастрольләрдә булса да. Ул китә гастрольләргә, аңа рәхәттер, безгә юк.
Хәзердә бит инде ирегез ел сайын гастрольгә китә берәр айга. Бу сез моны куркып көтеп торасызмы? Ах, тагын килер вакыт җитә дип. Куркып көтеп торам, әйе. Чөнки авыр хәзер балалар тәрбияләргә кирәк, садикка, мәктәпкә илтергә кирәк, әти-әниләргә ярдәм итәйин миңа. Ул гастрольләргә киткәч, улым әниләргә күчә, без кызыбыз белән бергә яшибез. Шулай инде. Димәк, башта сагынудан авыр булган. Хәзер инде эш күплектән авыр. Хәзер эш күплектән авыр, әйе, сизелми дә китә, ул вакытлар менә бер айга китә, ай ярымга тиз узып киткән кебек була. Чөнки эш күп. Чөнки эш күп, әйе. Хатын-кыз бәхетле булса, ул инде тирә-ягындагы һәрбер кешене дә бәхетле итәргә сәләтле, шулай бит. Пара бердә хатын-кыздан тора. Хатын-кызны булса, аңласа, ул барда яхшы була. Зәңгәр күктә ялгыз очмый, кошларда барын таба. Парлы яшәү бик зур бәхет, гомерләр бит сага. Яклаушым син, саклаушым син, иң газиз ярым минем. Бәхет илен әйтүче, пар канатларым минем. Яклаушым син, саклаушым син, иң газиз ярым минем. Бәхет илен әйтүче, пар канатларым минем. Үзеңнең гаиләңне ничегрәк корып җибәрдең? Безнең бик кызыклы булды. Менә күрдем, катып калдым. Мин авыл егете инде. Уялшан. Сүз әйтә алмадым. Чыгып киттем. Мо күңелдә калды. Яра вакыт үтте бит инде. Җәй айлар үтте. Укырга килер вакыт җитте. Укырга килдек. Кереп утырдым. Беренче дәрескә утырабыз. Таныш кеше бит. Искә төште бит. Искә төште һәм ул инде күрәсең бер күрдә гашык булгандыр мин. Һәм инде әле аннан соң да мин сүз әйтәлмичә йөрдем. Мин аны сиздем, ул миңа күз атып йөргән инде. Гөлкара Үзем дә сиздем мин аны. Шул аннан соң ничектер дусларымы этәргеш булганнар, ул кыюлыгын җыеп минем янга килде, минем янга утырды лекция вакытында. Бер шайлап бергәнмендер. Ошый. Әмма ләкин әйтә алмыйм. Күңел тарта, сүз башлый алмыйм. Иптәш курсташ егетләр бар инде, шулай әйтәләр инде. Әйдә инде, бар инде, уялма инде. Әле берсе шаярып бармасаң үзем барам да дип әйткән. Юк, барма. Илнар бик тыйнак иде, уялшан. Сүз әйтергә дә курка торган иде. Сүз әйтергә дә яладыр, әсилидер. Бәлки аның яратуы көчле булгандыр. Бәлки шулай булгандыр инде, әйе. Ә сез аңа ул беренче адым ясасын өчен үзегез беренче дәшергә уйламадыгызмы? Юк, уйламадым. Мин дә ял биргәнмендер инде. Аннан соң ничектер үземә көч җыеп, бөтен әзерләнеп, Экзамен әзерләгән. Аннан да катлаурак булды ул, экзамен да катлаурак булды. Мин моны белән, Ләйсән белән сүз башлап җибәрдем. Хәтерлим, узатып куйдым мин аны. Ул вакытта кулдана тотыш юк инде. Белән авыл егетем, белмим, үземнең бәлки ул минем теге шулай. Бәлки ул әйбәт тәрбиядер. Тәрбиядер инде ул, бәлки. Венера Ганиева Ахатовнаға шалтыраттым. Мәйтем, Венера Ахатовна менә бит әле елнар өйләнәм дип әйтә бит әле мәйтем. Нәрсә эшлибез? Без инде риза булган идек. Без инде ризалык бирдек, сразу балалар язмышы бит инде. Шуннан соң Венера Ахатовна әйтә, укуларын бетерерләр дә, оннан өйләнерләр. Сынау өчен дә бер шарт булып торыр ди, аларның мәхәббәте сыналар диде бер ел буена. Шулай итеп, Хәйр фатихасын бирмәде. 5нче курсны бетергәннән соң моны шулай итеп тыңладылар. Все нормально. Аллаһка шөкер, нормально гына яшәп яталар, без бик шат. Ул бит инде гаилә кору ул теге көн сайын эшли торган әйбер түгел. Ул бер тапкыр гомерлеккә. Димәк, Ләйсән синең чынлап йөргән беренче кызың. Һәм бердән-бер кызың. Чынлап торып беренче. Һәм бердән-бер. Менә шул беренче күргәндәге гашык булуларың 10 елдан соң көчәйдеме? Көчәйде. Ул көннән-көн көчәя. Чөнки хәзер Аңа тәрбияш балалар да инде, әлбәттә балалар да. Безнең әти усал инде.
Әйе. Мин дәрес эшләмәгәндә ошайынды. Мин дәрес эшләмәсәм. Гаиләдә Илнар ниндирәк кеше? Ниндирәк әти ул, ниндирәк ир ул? Бик яхшы, таләпчән балаларга, игътибарлы, бик яхшы ир. Безнең гаиләдә күбрәк юлны мин бирәм. Мәсәлән, берәр аңлашылмаушылык килеп чыкса, бар гаиләләрдә була ул, тавыш та булырга мөмкин. Бер-береңә начар, да Ике төрле кешенең фикерегә туры килеп тора алмый бит инде. Килми, дөрес әйтәсез. Әмма дә ләкин мин үзем шундый кеше, тәрбиям бәлки шундыйдыр. Бәлки әниемә ошаганмындыр. Мин юл куя беләм. Менә гаиләдә бер кеше барыбер юл куярга тиеш. Акыллырак булырга тиеш. Әйе. Һәм ирегезнең беренче адым ясаганын көтеп торасыз инде, әйе, Әйе, ул беренче адым ясый. Һәм сез көтеп торасыз. Көтеп торам. Көтеп торамдыр инде. Безнең бик озакка сузылмый ул. Син еракта, әллә кайда, бөектә идең. Арабызга болыт керде, ялыдызым минем. Ялыдыз төсле күзләрең, нигә моңсу йөзләрең? Күктә йылыдыз атылганда, ничек түзәләмә? Син иҗат кешесе, бер караганда гастрольдә йөрисең. Эшең бик күп. Гаилә мөһим әйберме, кирәк әйберме? Минем өчен гаилә иң беренче биеклектә тора. Менә гаилә. Аннары башкалар. Аннары башкалар. Иң мөһиме гаиләм тыныч булсын. Сау сәламәт булсын. Менә шул гына. Эшкә килгәндә ул эшне дөрес алмаштырып та була. Гаиләне алмаштырып булмый. Гаилә бер генә бара тиеш. Мәңгелеккә. Шул. Мәхәббәт елдан-ел көчәя икән, ул мин хәзер сизәм. Вакыт узу белән, яшь бару белән мәхәббәт артагына икән ул. Хатыныңны шатландыру өчен нәрсәләр эшлисең? Хатын-кыз игътибарны ярата. Матур итеп шуны ярата. Назны ярата. Бер роза бирсәң дә, хатын-кызның күңеле була. Илнарны чын күңеленнән яратам. Ул чыннан да игътибарлы. Мине һәм балаларны Нигә елыйсыгыз килделәсе? Мин аны чыннан да бик каты яратам. Ул безне дә ярата. Ул шундый игътибарлы. Безнең өчен янып көйеп йөри. Мин үземне гаиләне бәхетле гаилә итеп саныйм. Аллаһка шөкер. Ул бит күренә бер-береңә игътибарлы булуыңа, бер-береңә ничек дәшәсең, балалар күрә. Балалар шуннан карап тәрбияне әтиәннән ала. Әти күбрәк ярата инде. Ярату әле дә бар. Бик нык яратам үзем тормыш иптәшемне. Ул аны белә. Минем өчен гаилә иң мөһиме тигезлектә, бәхеттә, исән-сау яшәргә. Балаларыбыз, әниләребез, ирем, барыбыз да исән-сау булып матур яшәргә язсын иде. Тигезлектән айырмасын, исәнлектән айырмасын. Һәм һәр вакытта аның янәшәсендә яшәргә телим. Алыма береле җаныем. Алымалар береләре була ул. Җан яраткан күңелем арткан. Яр бергенә була ул җаныем. Җан яраткан күңелем арткан. Яр бергенә була ул җаныем. Зил җилләр исә зилләйлүк. Зил җилләр исә зилләйлүк. Зилләйлүкнең биле нәзик, зилләйлүкнең беләгендә беләзек. Зилләйлүкнең биле нәзик, зилләйлүкнең беләгендә беләзек.
Білемше сенің әнең Ағидел Шерхан бию ансамблі жетекшісі әнең турында нәрселер сөйлей аласың. Бала шақтан нәрселер есіңде қалды? Әнең менә сыйфатлары. Әнең бик тырыш кеше. Бик тырыш. Бик ул бар, әнеде дә бардыр. Ул балалар өчен яши. Балалар дип яши. Ул минем әндәгән түгел, ул гомумән барлык әниләрдә дөринде ул. Менә миндә дә хәзер ул чагыла. Миндә балалар өчен яшим. Әтиең ниндирәк кеше? Әтиеңнең нинди сыйфатларын әйтә аласың? Әтием шулай ук үзенчәлекле кеше. Аны мәсәлән нәрсә белән бер нәрсә әйтеп тә кыйсырга була. Ул үзенә бик якын ала бар әйберендә. Ис алып чыктык без. Үзебезнең көч белән, дәватиләрем белән ис алып чыктылар. Шунда әти үзенең егетлеген күрсәтте. Ул анда бар нәрсәне дә үзе эшләде. Шул әниемнең әтисе белән, үзенең әтисе белән бергәлектә инде. Һәм инде без бөтен өйгә, тәрәзәләргә үзебез йөзлекләр эшләдек. Икебез бергә төнге 12-гә хәтле дә утырган булдан да шул станокта эшләдек әти белән бергә. Менә әти минем бар яктан да нәрсә дә булса, бар нәрсәне мин эшли беләм. Аллаһка шөкер, эшли беләм. Балта тотсам, утын чабам. Шу көч тотсам, шу кадакны кертәләм. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз диләр бит. Менә шуның кебек. Аллаһка шөкер, минем аның өчен мин әтиәниме рәхмәтлемен. Өйрәттеләр. Бар нәрсәгә дә әтием өйрәтте. Менә бакчага мәсәлән төшәбез. Анда да тормыш иптәшнең әтисе бер эш кушса, мин аны ялт итеп эшләп куям. Хәзерге вакытта менә малай буларак бик игътибарлы бала. Безнең инде киленебез дә кызыбыз кебек. Алар зурларны зур итеп, өлкән итеп карыйлар. Ул яктан бик тәрбияле булып чыкты безнең киленебез дә инде. Аллаһка шөкер, бу килештән. Без эшләп торабыз бака инде. Ярдәм итәргә, инде аларның ярдәме нәрсә? Үзләре ярдәм итә кайтып. Якты йөзләре булса, тәмле телләре булса, безгә шул җитә. Калган әйберләр үзебезнеке бар. Аларга инде без ничектә булса, үзебез ярдәм итәргә тырышабыз. Килен белән безнең мәгълүмат бик әйбәт. Без аның белән серләшеп талабыз. Үзебезнең белгән серләр дә бар. Аның әнисе белән бик нык дуслар, якын дуслар без аның белән сердәшләр. Без аны баштарак инде теге өйләнешкән моментта biz adara kengәшләрне бирмәкче булып карадык та, яңадан һәммә булай бармый икән дип кысылмадык без. Яшьләр үзләренчә, алар безнең шыр үзебезчә, шулай бит. Яшьләрнең икенче, аларның шырлары да икенче, ләкин алар менә шуны әйтәсем килә, барыбер алар дөрес юлдан баралар. Менә хәзерге шыр өчен дөрес юлдан үзләренә бер юл алганнар, шушы направлениедә әкренләп кенә алар дөрес яшәргә тырышып баралар. Баштагы мәлне менә шушы шикне узмаска кирәк. Алар яңа балалар өйләнеште. Монда бит инде бөтенләй шит бер бала сезнең гаиләгә, сезнең малайга хуҗа бала бит инде, былай гына әйткәндәйме. Менә шул вакытта бер шикне үтеп китмәскә кирәк. Аларга җыен юк бар киңәш бирмичә, үзләренчә яшәргә тиеш. Менә алар бездә шулай булдык, менә алар да шулай булырга тиеш. Ир кеше булырга тиеш инде ул. Үз урынына булырга тиеш аның. Хатын кызны аны ошоланып әрләп булмый бит инде аны хәйлә белән генә инде. Менә кайбер әйтәләр инде, хатын кыз хәйлә белән генә алып барырга тиеш дөньяны дип инде. Но ир кеше дә инде ул бер кашында кул күтәрергә тиеш түгел бит инде хатынына. Теге табак савыт шалтырамый тормый бит инде. Ансы була торганнар, но самый главный менә ир кеше хатын кызны хатын кыз итеп карарга тиеш. Мин үзем шулай дим инде. Һәм инде аны әйтәм бит. Беренчектә ошоланып, теге сугып аны юнга китереп булмый хатын кызны. Аны только хәйлә белән мотор ипләп кенә, моторлап кына. Минем генә үзем шундый фикер. Ирне ириткәндә хатын, шииткәндә хатын дигән мәкаль бар бит инде. Әйтем бар. Менә ул чынлап та шулай. Менә ирне иритә белергә дә кирәк. Ул уртак фикергә килә дә белергә кирәк. Кайчагында инде ул төрле чак була. Аның йөзенә генә карыйсың, иптәшеңнең ирнең, бүген каршы дәшергә ярамый. Бүген кәефсез. Кайбер көнне бик кәефле була, добрый чагын карыйсың. Менә бу көнне әзрәк фикерләрне итергә дә була. Менә шулай итеп җайлашасың инде, менә шулай бара инде тормыш шулайрак. Кемнәргенә аңалар исләремне тымыкланса якты күзен
зур сәхнәгә чыгып популяр булырга дигән максатларыгыз, уйларыгыз бармы? Мин үземнең юала шәхсән. Ну, ул мине тырыша, әйдә бергә җырлыйк инде, әйдә бу җырны бергә җырлыйк инде дип, синең дә тавышың бар бит, булдыра аласың бит дип инде мине Сәхнәгә тәрәйме? Сәхнәгә Әнигә тәрәйме. сезнең сәхнәгә чыгасыгыз килми? Хәзер бит бөтен кеше сәхнәгә омтыла, барлап җырларга омтыла. Сәхнә миңа кызык инде, ул бик кызык, но ләкин мине Илнар әйдә бергә җырлый дигәч, аңа юк дип җавап бирә алмыйм бит инде, шуңа күрә Сәхнәдә бергә җырлыйсыз. сәхнәдә бергә җырлыйбыз. Илнарның концертларында. Инде Илнарның концертларында гына, әйе. Бармаклары белән куя гармун телләрен саный. Берсен ала, берсен куя, бер егет гармун сайлый. Гармун сайлый сандуаштай, гармун сайрый да сайрый. Көйне көйгә ялгый, ялгый, бер егет гармун сайлый. Гармун сайрый сандуаштай, гармун сайрый да сайрый. Көйне көйгә ялгый, ялгый, бер егет гармун сайлый. Хәзер бит инде сер түгел, бик күп кеше Инстаграмда утыра. Син дә шулаймы? Менә мин бу арада гына Инстаграмда утыра башладым. Ну, күбрәк утырыладыр инде ул. Ләйсән безнең Инстаграмда бик утырмый. Кич кенә кайткач кирип кенә алырга мөмкин, яңалыкларын укып. Ничек уйлыйсың, кирәк микән ул? Бәлки ул вакытны әрәм итү генәдер. Бәлки шулайдыр да. Чөнки ул бер караганнан ул бик мин аны бик хуплап бетермим. Чөнки элек менә юк ул телефон дигән әйберләр юк иде. Менә шулай каршы утырып сөйләшүгә ни җитә? Вакытны күп ала, аралашу әзәйә бит инде интернет белән барыбер. Элегрәк барыбер кайтып утырып аралашасың, ә хәзер бөтенсе телефонга чума. Хәтта балалар да рөхсәт итмәсәк тә күп кеше интернетта. Замана шире үзгәрә бара. Бүгенге көндә бик күпләребез бер кирәкмәгән Инстаграм белән мауга. Ничек уйлыйсыз? Кирәк микән ул безгә? Бер белмәгән кешеләрнең нәрсә ашаулары, нәрсә киюләре, ничек яшәүләре. Иң мөһиме, үзебезнең якыннарыбызга булган вакытыбызны бүләк итик дусларым. Исән-имин булыгыз. Пока-пока. Кешене күп кирәкми, гел янәшә